Җәмәгать, бүген без Ныгылат авылында җыйбыз, подписка ясыйбыз, Энҗе белән бергә. Язылалар, Аллага шөкер. Шөкер Аллага, шөкер. Шөкер. Шуның өчен бик зур рәхмәт сезгә, райондашлар. Районыбызның бердән-бер татар газетасын калдырмыйсыз. Инде күп кенә кеше сезнең социаль челтәрләрдә, сайтта карап барабыз без сезне дигән кешеләргә тагы бер кат әйтәм. Бер 10-нчы тапкыр әйтәм инде мин аны. Газета бетсә, социаль челтәрләрдә, сайтта бетә. Шуның өчен күпсенмәгез. 695 сум 64 тиен әлегә 15 июньгә хәтле безнең подпискабызның бәясе. Язылыгыз. Мөнир апа, әйтегез әле, пожалуйста. Яшел үзәнгә яздырдыгыз, язылдыгыз. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт сезгә. Безне шундый ачык йөз белән каршылады. Мәйтәм, теге туганнар кебек безне күрде. Рәхмәт бик зур. Шуның өчен менә шундый подписчикларыбыз булганда без әле яшибез. Ой, үзегезгә бик зур рәхмәт, безне шулай хөрмәт иткән өчен. Рәхмәт.